2022 ел минем өчен бик бай ел булды. Һәм әйтәсем килә, беренчедән, минем күптәнге хыялым тормышка ашты. Кара пулат операсы Кара пулат янында, Болгар җирендә куелды. Һәм ул бик зур тантаналы вакыйга булды минем тормышымда һәм минем тормышымда гына түгел, тамашачы тормышында да. Һәм мин бик рәхмәтлемен шуның өчен менә бу елга. Һәм әлбәттә инде башка әсәрләр дә язылды. Театр белән мин гел элемтәдә һәм киләчәктә дә менә шулай дәвам итәргә телим. Гомумән, безнең республикабызда сәнгатькә, мәдәнияткә бик зур игътибар һәм безнең мәдәният министрлыгы гел яшь һәм өлкән язучылар, композиторлар белән гел якын элемтәдә һәм мин дә аны күрәм, мин дә сизәм. Әлбәттә, ярдәм беркайчан да җитми, чөнки гел нәрсәдер тагын да күбрәк эшлисе килә. Әмма ләкин мин бик канәгатьмен, менә безнең республикабызда гомумән бик зур басым безнең мәдәнияткә һәм без аны күреп торабыз.